Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Һәр башымата Аллаһ субхана тәгалә булса иде, Аллаһ Тәгалә һәрбер гамәлләребезне кабуллардан кылып, хәерле гомерләрдә, хәерле тормышларда, хәерле дөньяларда яшәп барыбызга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Аллаһ субхана тәгалә һәр башыбызга үзенең риза булган динен үтәргә, үзенең рәхмәтенә ирешә торган гомерләрне яшәргә барчабызга насыйп булса иде. Әлхәмдулиллаһ, без бәндәләренә Аллаһ субхана ва тәгалә рәхмәтен, мәрхәмәтен насыйп итеп, мөбарәк булган шушындый Рамазан аен насыйп итте. Һәм чыннан да менә шушы Рамазан ае ул безнең айларның солтаны. Чыннан да менә шушы Рамазан ае җиткәндә һәм Рамазан ае булганда кеше гамәлләренә игътибар итәргә тиеш. Шушы гамәлләре дөрес булсын өчен, изге гамәлләрне күбрәк үтәр өчен. Чөнки Рамазан ае чыннан да аерылып тора торган айлардан. Рамазан аенда ураза тотучы кеше өч төрле булыр. Берсесе аның уразасын тотыр, сәхәрен ашар. Көне буе сакланыр ашау эчүдән дә, якынлык кылудан да, әмма ләкин ул башка гөнаһлардан тыелмас. Ягъни аның шушылай Рамазан ае үтеп китер. Икенчесе булыр, әлбәттә, ул уразасын тотыр, сәхәрен дә ашар, гөнаһлардан да тыелыр, әмма ләкин изге гамәлләрдә тырышмас. Бу инде беренче баскычка караганда әз генә өстәрәк. Әмма ләкин өченче төркем булыр шундый, Рамазан аеның уразасын тотыр, сәхәрен ашар һәм Коръәнен дә укыр, таравих намазларында катнашыр һәм, әлбәттә, изге гамәлләрне күпме кирәк, шулай мөмкинлегеннән чыгып, күп итеп үтәп калырга тырышыр. Менә бу инде чыннан да безнең максатыбыз булырга тиеш. Менә бу безнең бөтенебезнең дә теләгебез һәм шушыңа омтылыш булырга тиеш. Чөнки Рамазан ае чыннан тагын ул Аллаһ субхана ва тәгалә аны бүтән пәйгамбәрләрдә булдырмады. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи өммәтенә генә шушындый бер ай булган изге Рамазан аен Аллаһ субхана тәгалә бирде. Һәм Коръән Кәримдә дә шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус-сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум ләалләкум таттакун." Ягъни Аллаһ субхана тәгалә безгә хәбәр итә: "Эй иман китергән бәндәләр, сезгә Рамазан аеның уразасы билгеләнде. Сез аны үтәгез. Алдагы кавемнәрдә дә ураза тоту дигән гыйбадәт бар иде ди. Ягъни алдагы кавемнәрдә, алдагы пәйгамбәрләрдә ураза тоту бар иде гыйбадәте. Ләкин Рамазан аеның шикелле ай һәм шушындый дәрәҗәле гыйбадәт Рамазан аендагыча булган дәрәҗә ул пәйгамбәр саллаллаху бирелде. Ләкин Аллаһ субхана тәгалә шушы аятын тәмамлап әйтә, бу гыйбадәтнең хикмәте нидә? Ләалләкум таттакун. Ягъни кеше шушы гамәлне үтәгәндә, ягъни үтәгәннән соң Рамазан аеның ахырына җиткәндә кеше булырга тиеш икән, үзенең тәкъвалыгының күтәрелгәнен тоярга тиеш. Ягъни ул уразасын тоткан вакытта матурланырмын микән инде? Минем авырлыгым бераз кимер микән инде? Акча ягыннан миңа монда файда калыр микән инде дигән уйларны кертсә, әлбәттә, ул Рамазан аеның хакыйкый әҗеренә ирешмәс. Шуңа күрә аның шушы тырышлыклары бушка калырга мөмкин. Шуның өчен, шуңа күрә менә бу Рамазан аенда адәм баласы игътибар белән шушы гамәл гыйбадәтендә тырышлык куя. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә Рамазан аенда безгә шундый бер хикмәтле итеп Кадер кичәсен ахырында калдырды. Ягъни ахыры 10 көнлеккә калдырды. Яшерде ул аны шунда Аллаһ субхана ва тәгалә. Чөнки кешенең шундый бер э, сыйфаты бар. Коръән Кәримне укыса да, мәсәлән, сүрәнең беренче битен кеше яхшырак белә. Ни өчен? Чөнки ул аны укый башлый дагын, бүленеп, ябып китә дәген, бүтән эш мәшәкатьләре белән тагын ахырына барып җитмәскә мөмкин. Аллаһ субхана тәгалә безгә шушындый бер этәргеч итеп Кадер кичәсен Рамазанның ахыргы көннәренә калдырды. Ягъни башында кеше, мәсәлән, Рамазан дип хисләнеп, ныгып кереп, ахырында сүрелмәсен өчен. Һәм, әлбәттә, Аллаһ субхана ва тәгалә шушы кичәне безгә бүләк итте. Бу кичәнең дәрәҗәсен Аллаһ субхана тәгалә чыннан да мең айдан да хәерлерәк итеп безгә куйды. Ләкин чыннан да без шушы кадер кичәсен генә тотабыз дип, шушы 10 көндә генә тырыша торган булсак, лаеклы булмасак, бу кичәгә ирешмибез. Ягъни Аллаһ Субхану тәгалә безгә аны ирештерми. Я без йоклап калабыз, я арып китәбез, я талчыккан булабыз. Кадер кичәсенә чын хакыйкый рәвештә без аңа эләкмәвебез дә бар. Шуңа күрә шушы кичне без чыннан дагын ирешер өчен, шушы кичнең әҗерен табыр өчен, әлбәттә, без тырышлык куярга тиеш ай буе дәвамында. Аллаһ Субхану тәгалә чыннан да сине лаеклы итә шул вакытта. Ягъни син көндезләрен тырышып ураза тотуыңда, сәхәр ашавыңда. Шуңа күрә дәген сәхәрне дәген, әй, минем ашыйсым килми инде, сәхәргә торып тормыйм инде дигән сүз белән генә карамагыз. Чөнки сәхәр ул ашау өчен генә түгел. Ягъни ул сәхәрнең хикмәте бар. Аллаһ Субхану тәгалә пәйгамбәр әйтә, "Тәсәххәру фә инна фи сухурил барака" ди. Ягъни сәхәргә торыгыз, сәхәр вакытында уяу булыгыз, чөнки ул вакытта бәрәкәт бар ди. Шуңа күрә, ягъни син бу вакытта уянып, уяу булып, хәтта күп ризык ашамасаң да, хәтта син су гына эчеп алсаң да, ләкин син шушы вакытта уяу булып, сәхәрдә булуың, бу сиңа бәрәкәт китерә икән. Шуның өчен бу гамәл гыйбадәтендә син игътибарлы булуың. Һәм әлбәттә, чыннан дагын Аллаһ Субхану ва Тааля Рамазан уразасының шундый бер хикмәте бар, ураза гыйбадәтендә шундый бер хикмәте бар, аңа рия керә алмый. Ягъни аны күрсәтмә өчен эшләп булмый. Менә кара әле, мин ураза әле дип әйтсәң генә синең ураза икәнен хәтта белергә мөмкиннәр. Мәсәлән, син намаз укыганны күрергә мөмкиннәр. Синең садака биргәнеңне күрергә мөмкиннәр. Синең башка гамәлеңне күрергә мөмкиннәр. Ягъни син рия өчен менә кара әле дип тә эшләргә мөмкинсең, ләкин уразаны менә кара әле, мин сәхәргә тордым, менә кара әле, мин көне буе тыелып торам, менә кара әле дип син аны эшли алмыйсың. Чөнки Аллаһ Субхану тәгалә белән синең араңда гына булган шундый бөек гыйбадәт ул. Шуңа күрә дә аның хакыйкый әҗерен Аллаһ Субхану тәгалә мин үзем бирәм диде. Хакыйкый әҗерен син аның табасың ахирәттә диде. Чөнки дөньялыкта вакытта, мәсәлән, синең ураза тоткан халәтеңдә кемдер сине күрсә, мәсәлән, кара әле хәлең киткән, кара әле йөзең качкан, кара әле син шушындый халәткә җиткәнең дип әйтсә дә, ә хакыйкатьтә аның бүләге бит Аллаһ Субхану тәгалә каршында бөек җәннәт белән бүләкләнәчәк. Шуңа күрә, әлбәттә, бу ай, ягъни Рамазан аеның хикмәте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шуңа күрә дә ике гамәл ди шәфәгать кыла ди. Кыямәт көнендә ике гамәл бар ди, һәм алар кешегә шәфәгать кылалар ди. Ягъни кешене яклыйлар ди. Берсе аның Коръән Кәрим, икенчесе ураза диде. Ягъни Коръән Кәрим ахирәттә Аллаһ Субхану тәгалә каршында хисапта телгә килеп әйтердер. Я Раббым, ул мине укыр өчен тырышты. Өйрәнде, кагыйдәләрен дә өйрәнде, хәрефләрен дә өйрәнде, тырышлыгын куйды, укыды, тыңлады, аңларга бөтен көчен куйды. Раббым, аны кичер инде дип, Коръән шәфәгать кылыр ди. Һәм ураза дагын шулай ук телгә килеп әйтер ди, Я Раббым, ул мине үтәр өчен хәләл булган ризыгыннан да тыелды, суыннан да тыелды, хәләл хатыныннан да тыелды, сәхәренә дә торды, сабыр итте, гайбәткә кермәде, аннан килсәләр дә аңа сабыр итте, дип ураза әйтер, Раббым аны кичер инде, ул мине үтәде дип, менә шушындый шәфәгатен кылыр диде. Шуңа күрә, ягъни кыямәт көнендә бу бүләкләрнең булуында безнең бернинди шигебез дә булырга тиеш түгел. Чөнки бу Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу үзенең хәдисләрендә безгә китерде. Һәм әлбәттә инде чыннан да менә шушы тормышыбызның кагыйдәсе булган һәм безгә шәфәгать кыла торган Коръән Кәрим дип әйттек. Һәм бу айның тагын биекләнүен дә бер хәлендә, ул да булса шушы Коръән Кәримнең Аллаһ тарафыннан безгә иңдерелүе. Әйе, шуңа күрә дәген Аллаһ Субхану тәгалә шушы Коръән Кәримне иңдердек диде шулай бит. Шуңа күрә чыннан тагын Коръән Кәримне укуыбызда, аны тыңлавыбызда бик зур әҗерләр китерә. Чөнки Рамазан аенда әҗерләр уннан 700-гә, хәтта күбрәк тә тапкырлана. Ягъни синең Коръән укуыңда, синең сәҗдә кылуыңда, синең бүтән гыйбадәт кылуыңда чыннан да нинди бөек дәрәҗәләр бар. Шуның өчен син шуңа күрә дә менә шушы Рамазан аеның бушка үтенүеннән сакланырга тиеш. Буш китүеннән, файдасыз китүеннән, гамәлсез калудан, гөнаһларың кичерелмәгән хәлеңнән син чыннан дагын шушындый халәт булмасын өчен, әлбәттә, син аңа игътибар белән килергә тиеш, гамәлләреңне үтәргә тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля чыннан да бүләкләрен бирәчәк. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә аны йөкләгән гамәл, без аны чыннан дагын динебезнең нигезе, ягъни ул чыннан дагын шушы нигезе булганга күрә без аны үтибез дип син аны үтәргә тиеш. Сиңа файдасы булса да, файдасы булмаса да, сәламәтлегең бар икән, әйе, син чыннан да инде бу гамәлдән мәхрүм калырга тиеш түгел. Әйе, Рамазан аена ирешү зур сөенеч. Зур сөенеч. Шуңа күрә дә ирештең икән Рамазанга, син аны сөенә-сөенә үтә. Чөнки бәлки синең бу ахыргы Рамазаныңдыр. Бәлки сиңа бүтән Рамазанны Аллаһ Тәгалә насыйп итмәс. Әмма ләкин андагы бүләкне син җыеп кала аласың шул Рамазанда гына. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә безгә җиңеллек тели. Ягъни җиңеллек тели Рамазан аенда нәрсә белән шайтаннар коткысындагын әз әйтә, шулай бит, богаулый шайтаннарны. Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, шулай бит. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен бикли. Ягъни Аллаһ Субхану тәгалә безгә бөтен мөмкинлекне куя җәннәткә лаеклы гамәлләрне кылыр өчен. Шуңа күрә дә синең инде хәзер нәфсеңне тәрбиялисең. Чөнки ул синең нәфсеңне тәрбияли торган иң зур гамәл ул ураза. Чөнки чыннан дагын нәфсе шул вакытта гына бирешә икән. Ягъни ул тук булганда бирешми, ач булганда ул бирешә. Әйе, шуңа күрә дә син шушы гамәлеңдә дип әйтик, ураза гамәлендә шушы Аллаһ Субхану тәгаләнең ризалыгын алыр өчен тырышсаң да, синең нәфсеңне тәрбия кыла аласың. Ягъни син ул мәдрәсәне тиешле дәрәҗәсе белән бетерәсең килсә, ул ахыргы Рамазаныңа ирешү синең бөек гамәлләрең белән. Чөнки ул менә шушы бер айлык зур мәдрәсә. Ул синең холкыңны да тәрбияли. Ул синең нәфсеңне дә тәрбияли. Ул синең гамәлләреңә карата булган тырышлыгыңны да тәрбияли. Ягъни син бөтен яктан да монда тәрбия аласың. Шуңа күрә дә шушы тәрбияне алуыңда син әлбәттә зәгыйфьләнмә. Игътибарсыз калма. Әрәмгә үтеп китә күрмәсен, файдасыз үтеп китә күрмәсен һәм үкенерлек тә булмасын. Әйе, син чыннан дагын, эх, Рамазанда мондый эшлисе калган икән, күбрәк Коръән укыйсы калган икән, әйе, күбрәк изге гамәлләр эшлисе калган икән, үтеп китте бит инде бу дип, үкенерлек тә булмасын. Чөнки син аны үкенүдән ул Рамазан сиңа кайтмый бит инде, ул сиңа килми. Шуңа күрә ул үтеп китә ул санаулы көннәр, бөек көннәр. Шуның өчен ул Рамазанга һәр вакыт игътибарыңны тот. Әйе, чыннан дагын шушы изге гамәлләрендә тырышлыгыңны куй. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля чыннан дагын без бәндәләренә тәкъва бәндәләренең хәлен шулай мөмин мөселманның хәлен чыннан дагын инде безгә хәбәр итте. Шуңа күрә менә шушы Рамазан аебызны кадерлик. Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә хәерле гамәлләрне үтәргә насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә безгә Рамазан аенда үтәгән гамәлләребезнең әҗерләрен ахирәтендә күреп сөенергә насыйп әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә инде барыбызга да Рамазан айларыбызны хәерле рәвештә үткәрергә насыйп әйләсен, гаетләренә шатланып ирешергә насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә һәрбер үтәгән гамәлләребезнең әҗерләрен ахирәтендә күреп сөенергә насыйп булса иде.